Моңаршы югалганнар да. Шайтан, син тәртиптәме туган? Әйе, барысы да әйбәт. Мин күнегү ясыйм. Нәрсә дип? Дөнья буйлап сәяхәт өчен. Джек, мин Дезмонд. Икенче тормышта күрешербез. Мин әйткәнне генә керт, аңладыңмы? Артыгын ярамый. 4 8 15 16 23 42 Хәзер башкару төймәсенә бас. Нәрсә булачак? Бас әйдә. Кейт. Лок. Кем бу шайтан алгыры? Селкенсәң, аны үтерәм. Майкл, Сойер. Джин. Башкалар. Нәрсә? Башкалар. Улым кайда? Улым кайда дим? Эй! Минем улым белән нишләдең? Иштәсеңме? Эй, кире кайт. Аның үлемен телисеңме? Пистолетны ташла. Сез бу хакта сөйләдегезме, Лок? Моны эзләдегезме? Барлык юллар да монда китерәме? Бу атнада әнием мине тагын талады. Мин бүтән акчамны янчыгымда сакламыйм, яшерәм. Ләкин ул эшәргә теләсә, ул $30 урлаган. Беләм, бу күбегез өчен вакыт тияк кенә, ләкин минем өчен түгел. Һәм гомумән, нидер әйтергә телисезме? Джон, сез монда инде бер ай йөрисез. Минемчә, $30 ачуланырга сәбәп түгел дип уйлыйм. Ә Франсин өчен бу Минемчә, Франсин артык күп уйлый. Һәммәгез кебек. Юк, чынлап. Тегеләй булай, ул миңа шалтыратмады, минем әним $30 урлады, мин әти-әниемне белмәдем дә. Берничә ел элек мине әнием эзләп тапты. Һәм мин үзенчәлекле диде. Аннары, аның ярдәме белән мин әтием белән таныштым. Яхшы, әйеме? Ә ул мине яратам дип кыланды, бөйрөмне урлау өчен, чөнки аңа трансплантация кирәк булган. Ясагач, ул мине тагын шүп кебек ташлады. Минем туган көнемдә кебек. $30 кайтарырга телисезме? Мин бөйрөмне кайтарырга телим. бу бик әйбәт уй. Әгәр сездә бөер шеше булса, сездә ул бер генә. Кызык.